Математиканы, дуслар, яратмыйча ярамый. Бик төгәл фән булса да, кызыклы ул математика. Исәнмесез, балалар? Сезнең белән очрашуыма мин бик шат. Дәрес алдыннан сезгә Кытай мәкален әйтәсем килә. Әкрен хәрәкәттән курыкма, тик торудан курык. Ничек аңларга бу мәкалне? Сез дөрес аңладыгыз. Кеше һәр вакыт хәрәкәттә булырга тиеш. Нәрсә соң ул хәрәкәт? Хәрәкәт ул билгеле бер юнәлештә бер урыннан икенче урынга күчү. Хәрәкәт вакытында 3 төрле зурлык турында белергә кирәк. Кем хәтерли, балалар? Нинди зурлыклар икән алар? Бик дөрес, тизлек, вакыт, ераклык. Балалар, нәрсә ул тизлек? Тизлек ул хәрәкәт итүче предметның бер вакыт берәмлегендә үткән юлы. 1 сәгатьтә, 1 минутта, 1 секундта һәм башкалар. Тизлекне километр сәгать, километр минут, километр секунд һәм башка берәмлекләр белән билгеләргә мөмкин. Нәрсә ул вакыт? Вакыт ул хәрәкәтләндерүче предметның күпме вакыт хәрәкәттә булуын күрсәтә. Вакытны сәгать, минут, секунд һәм башка берәмлекләр белән үлчиләр. Нәрсә ул ераклык? Ераклык ул бирелгән вакыт аралыгында үткән юл. Ераклыкны километр, метр, дециметр һәм башка берәмлекләрдә билгеләргә мөмкин. Тизлекне ва вакытны ераклыкны S, латин хәрефләре белән билгелиләр. Без бүген сезнең белән кара-каршы хәрәкәткә мәсьәләләр шишәргә өйрәнербез. Балалар, әйдәгез әле, барыбыз да мәсьәләне тыңлыйк. Бер үк вакытта А һәм Б шәһәрләреннән 2 поезд бер-берсенә кара-каршы юнәлештә юлга чыкты. Пассажир поезды 75 км сәгать тизлек белән бара. Йөк поездының тизлеге 65 км сәгать. Поездлар 2 сәгатьтән соң очраштылар. Шәһәрләр арасындагы ераклыкны табарга кирәк. Балалар, хәрәкәткә бәйләнгән мәсьәләләрне таблица тутырып яки схематик рәсем ясап шишәргә мөмкин. Әйдәгез, без схематик рәсем ясап шишик. Пассажир поезды 75 км сәгать тизлек белән бара. Аның тизлеге йөк поезды тизлегеннән зурырак. Ул шуңа күрә күбрәк юл үткән. Очрашу урыны да шуның өчен Б шәһәренә якынрак булыр. Балалар, безгә мәсьәләдән нәрсә табарга кирәк? Әйе, 2 шәһәр арасындагы ераклыкны яки 2 поездның бергә үткән юлын табарга кирәк. Искә төшерик әле. Үткән юл яки ераклык ничек табыла ул? Бик дөрес, тизлекне вакытка тапкырлап үткән юл табыла. Балалар, без поездларның үткән юлларын таба алабызмы? Әйе, чөнки аларның тизлек һәм вакытлары билгеле. Димәк, пассажир поездының юлын табу өчен аның тизлеген вакытка тапкырлыйбыз, яки 75-не 2-гә тапкырлыйбыз, 150 км пассажир поезды үткән юл. Йөк поездының үткән юлын табу өчен тизлеген вакытка тапкырлыйбыз, 65-не 2-гә тапкырлыйбыз, 130 км йөк поезды үткән юл. 2 шәһәр арасындагы ераклыкны табу өчен поездларның үткән юлларын кушабыз. Димәк, барлык юлны табу өчен пассажир поезды юлына йөк поезды үткән юлны кушабыз. 150 плюс 130 тигез була 280 км барлык юл. 2 поезд бер-берсенә кара-каршы бара һәм алар арасы һаман якыная. Шуңа күрә кара-каршы хәрәкәттә якынаю тизлеге дигән термин кулланыла. Балалар, ничек уйлыйсыз? Нәрсә икән ул якынаю тизлеге? Бик дөрес, якынаю тизлеге ул кара-каршы хәрәкәт итүче 2 транспортның тизлекләр суммасы. Чөнки алар 1 сәгатьтә шул кадәр аралыкны бер-берсенә якынайырлар. Укучылар, якынаю тизлеген кулланып, 2 шәһәр арасындагы ераклыкны башкача да табарга мөмкин. Ничек табарга мөмкин икән аны? Бик дөрес, башта якынаю тизлеген табыйк. Балалар, кем хәтерли, ничек табарбыз икән якынаю тизлеген? Якынаю тизлеге кара-каршы хәрәкәт итүче 2 транспортның тизлекләр суммасы. Әйе, якынаю тизлеген табу өчен йөк поездының тизлегенә пассажир поездының тизлеген кушабыз. 75 плюс 65 тигез 140 км сәгать. Үзара якынаю тизлеге.
A һәм B шәһәрләре арасындагы ераклыкны белү өчен якынаю тизлеген вакытка тапкырлыйбыз. S тигез V тапкыр T тигез була 140-ны 2-гә тапкырлыйбыз һәм 280 километр. Димәк, кара-каршы хәрәкәткә карата мәсьәләләрне ике төрле ысул белән чишәргә мөмкин икән. Игътибар белән экранга карап укып чыгыгыз. Балалар, кайсы ысулны сайлап чишсәгез дә, мәсьәлә дөрес чишелер. Ә хәзер әйдәгез балалар, алда чишелгән мәсьәләгә кире мәсьәлә карыйк. Бер үк вакытта бер-берсеннән 280 километр ераклыкта булган А һәм Б шәһәрләреннән 2 поезд бер-берсенә кара-каршы юнәлештә юлга чыкты. Пассажир поезды 75 км/сәгать тизлек белән бара, йөк поездының тизлеге 65 км/сәгать. Поездлар ничә сәгатьтән соң очрашырлар? Балалар, мәсьәләгә ясалган рәсемгә карыйк. Безнең бу мәсьәләдә нинди зурлыклар билгесез? Әйе, бездә вакыт билгесез. Башта искә төшерик әле, вакыт ничек табыла? Дөрес, вакытны табу өчен үткән юлны тизлеккә бүләбез. Әмма безнең үткән юл 2 поездныкы бергә. Димәк, башта нәрсә табарбыз икән? Әйе, якынаю тизлеген табарга мөмкин. Пассажир поезды тизлегенә йөк поезды тизлеген кушып 65 плюс 75 тигез 140 км/сәгать. Ә хәзер юл тизлек билгеле, вакытны табабыз. Вакытны табу өчен юлны тизлеккә бүләбез. 280-ны бүләбез 140-ка тигез 2 сәгать. Балалар, хәзер икенче кире мәсьәләне төзик. Бер-берсеннән 280 км ераклыкта булган А һәм Б шәһәрләреннән бер үк вакытта 2 поезд бер-берсенә кара-каршы юнәлештә юлга чыкты. Поездлар 2 сәгатьтән соң очраштылар. Пассажир поезды 75 км/сәгать тизлек белән бара. Йөк поездының тизлеген табыгыз. Балалар, мәсьәләнең схематик рәсеменә карыйк та, нинди зурлыклар билгеле һәм нинди зурлыкны табарга кирәк икән безгә. Безнең мәсьәләдә пассажир поездының тизлеге дә, вакыты да билгеле. Димәк, без нәрсә таба алабыз? Әйе, аның үткән юлын таба алырбыз. S пассажир поездыныкын табу өчен аның тизлеген вакытка тапкырлыйбыз. 75-не тапкырлыйбыз 2-гә тигез 150 км пассажир поезды үткән юл. Шулай ук 2 поездның бергә үткән юлы да билгеле. Димәк, без йөк поездының үткән юлын таба алабыз. Йөк поездының үткән юлын табу өчен барлык юлдан пассажир поездының үткән юлын алабыз. Яки 280-нән алабыз 150-не тигез 130 км йөк поезды үткән юл. Хәзер безгә йөк поездының юлы һәм вакыты билгеле. Тизлеген табарга мөмкинме инде? Әйе, тизлеген табу өчен йөк поездының үткән юлын юлда булган вакытына бүләбез. 130-ны бүләбез 2-гә тигез 65 км/сәгать йөк поездының тизлеге. Икенче ысул белән дә чишәргә мөмкин. Ераклыкны вакытка бүлеп, якынаю тизлеген табарга мөмкин. Якынаю тизлеген табу өчен барлык юлны вакытка бүләбез, 280-не бүләбез 2-гә тигез 140 км/сәгать якынаю тизлеге. Без беләбез, якынаю тизлеге 2 поездның тизлеген кушкач килеп чыкты. Йөк поездының тизлеген ничек табарбыз икән балалар? Уйлап карагыз әле. Әйе, йөк поездының тизлеген табу өчен якынаю тизлегеннән пассажир поездының тизлеген алырбыз. 140 минус 75 тигез 65 км/сәгать йөк поезды тизлеге. Балалар, без сезнең белән кара-каршы хәрәкәткә мәсьәләләр чишкәндә кирәк булган барлык ысулларны да карадык. Хәтерегездә саклагыз.